Исәнме, хөрмәтле тамашачы. Бу очрашуны без түземсезлек белән көттек. Эфирда йолдызлык мизгелләр тапшыруы. Бүген без сезне тагын берничә йолдызчыклар белән таныштырачакбыз. Һәм сез әзер булсагыз, бергәләп тарихка юл тотыйк. Түбән Кама шәһәрендә туып үскән Алена Тойминцева турында Россиядә генә түгел, хәтта Америкада да беләләр. Музыкага гашыйк булган әти-әнисе үз тормышын профессиональ рәвештә иҗат белән бәйле алмагач, хыялларын бик сәләтле кызында тормышка ашырдылар. Дөресен әйткәндә, Аленага җыр белән шөгыльләнергә табиб киңәш итте. Ул кечкенә генә кызның сулыш авыруларына вокал дәресләре файда китерәчәк дигән фикер белдерде. Һәм Алена вакыт сузмыйча эшкә кереште. Беренче сәхнәгә чыгышы 2 яшь ярымда иде. Һәм бер артлы адымнары Аленаны созвездие йолдызлык сәхнәсенә алып килде. Над землей высоко кружит белый сокол, выше горной кручи, разгоняя тучи, на ветру рожденным дым, солнцем опаленным дым, он раскинув крылья над дорожной пылью, рукой нельзя достать так далеко, попробуй гори так высоко, а ты там это просто и легко, там в небе. Рукой нельзя достать так далеко, попробуй гори так высоко, а ты там это просто и легко, там в небе. Все как на ладони, ветер не догонит, крылья не встанут, крепче только стану, не остановиться непокорной птице, ей одна дорога, там, где неба много. Рукой нельзя достать так далеко, попробуй гори так высоко, а птицам это просто и легко, там в небе. Рукой нельзя достать так далеко, попробуй гори так высоко, а птицам это просто и легко, там в небе. Сәләтле кызны күреп алдылар да, укырга музыка буенча Мәскәүгә чакырдылар. Тик менә Алена ул вакытта 8нче класста гына укый иде. Бүтән мондый мөмкинлек була алмавын аңлап, ул соңгы 3 сыйныф имтиханнарын экстерн рәвештә биреп, Мәскәүгә юл тотты. Менә шулай, файдаланмыйча, үз көчеңнең нинди икәнен белеп булмый. Һәм бу минем сүзләр түгел, моны бөек Гёте әйтте. Уку вакытында Алена джаз белән кызыксынды. Күп санлы конкурсларда катнашты. Һәм бер заман укуымны дәвам итәм дип Лос-Анджелеска китте. Кечкенә генә кызга, яшь кызга чит илдә җиңел булмавы турында сөйләп торырга кирәкмәстер. Тик менә әти-әнинең таянышы, терәге Аленага көч истәп торды. Һәм ул Америкада да төрле конкурсларда катнашып, җиңүләр яулап, бүтән чит илне гизеп, кире туган иленә кайтты.
души. Это тишина, это светлый луч, нежный голос солнца, музыка души. Она всего одна, ты ее услышишь. Лишь открой сердце оконца, откройте всем свои сердца. Пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои, откройте всем свои сердца. Пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои. Голоса сердец, голоса души, добротой наполнены, искренностью, нежностью. Только лишь они, только лишь они в трудный миг не бросят, оправдают верностью. Откройте всем свои сердца, пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои, откройте всем свои сердца. Пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои. Счастье подари, радость подари, и не бойся, что ты все потеряешь. Ты все подари, подари себя, душу ты тогда хорошо познаешь. Откройте всем свои сердца, пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои, откройте всем свои сердца. Пустите ангела души, желайте всем только добра. Оставьте все проблемы свои. Бүген Алена голос проекты финалисты буларак таналган җырчы гына түгел. Ул актриса, композитор, мәртәбәле җыр укытучысы һәм иң мөһиме, әти-әнисенең өметләрен аклаган бердән-бер яраткан кыз бала. Кукмара шәһәрендә балалар сәнгать мәктәбендә оешкан Улыбка вокаль ансамбле исеме Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Илдус кызы Нурмеева исеме белән бәйле. Алмашсыз җитәкчеләре турында ансамбль катнашучылары шулай дип әйтә. Безнең төрле характерларыбызны, безне бер төркемгә җыю бик катлаулы мәсьәлә. Һәм ул тик Лилия Илдусовның көченнән генә килә. Чыннан да балалар белән эшләве җиңел түгел. Алар унлап, 20ләп булса, нишләргә? Мактау белән әрләү арасында уртасын ничек табарга? Ничек иҗатка мәхәббәт уятырга? Ничек үпкәләтмәскә? Әлбит нәтиҗәсе дә булырга тиеш. Һәрбер сорауга Лилия Илдусовна төгәл җавап белә мөгаен. Чөнки аны балалар да яраталар, нәтиҗәләре дә бик югары. Надо верить, надо верить, надо верить молодым.
Если новый день покоя не дает, значит сердце просится в полет. Вместе за руки возьмемся, и тогда молодым и горе не беда. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждем. Глаза озорные, сердца молодые, мечта в путь дорогу зовет. Добрые улыбки и цветов наряд. Светлые мечты зовут ребят. Потому здесь места нет словам пустым. Просто надо верить молодым. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждем. Глаза озорные, сердца молодые, мечта в путь дорогу зовет. Иди вперед, пока с тобой попутный ветер. Живи и радуйся, пока ты молодой. Мы громче молодость о дружбе на планете. Дари свою любовь своей земле, родной земле родной. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждем. Глаза озорные, сердца молодые, мечта в путь дорогу зовет. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждем. Глаза озорные, сердца молодые, мечта в путь дорогу зовет. Сөз дә юк. Җиңү ялавы катлаулы. Күпме репетициялар, аерым җырга аерым костюм тегү, репертуар сайлау. Шунысы сөендерә, район җитәкчеләре битараф түгел. Алар ярдәм итәргә тырышалар. Ансамбльдә үз чиракта туган Кукмара шәһәрендә оештырылган һәрбер мәҗлестә катнашырга тырыша. Ә халык сәләтле балаларны алкышлап, яратып каршы алалар. Созвездие йолдызлык фестиваленә ансамбль оешканнан гашыйк була. Фестиваль хәрәкәте оештырган кышкы җәйге сменалары кысаларында Севастопольдә, Артекта, Бакчасарайда оештырылган концертларда да ансамбль катнашучылары үзләрен аеруча матур итеп күрсәтәләр. Ой, вакытта йөрәгенә күңел яман суласа, җанга рәхәт була китә, бер утырып җырласа. Күңелемне шунда
бара, ансамбль составы алышына. Тик менә шунысы мөһим. Улыпкадан үсеп чыккан йолдызчыклар үз ояларын бер качан да онытмыйлар. Алдагы героебыз турында сөйләп бетерү өчен сүз җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә 100 тапкыр сөйләгәнче, бер тапкыр үзен күрик. Çiçeklerden çıklar bugüller Sune dünya bu çiller iser Üzülleri şaşırıp yanalar Sin bitirmiş perçapçır diye Şarlatalar bizine yanadan Sune dünya bu çiller iser Üzülleri şaşırıp yanalar Sin bitirmiş perçapçır diye Şarlatalar bizine yanadan Vay berleri ene yüğü zaman Vay berleri şarlay tınlasa Hoşsuz direk buğular inde yürek Sağanular eğer ınlamasa Sune dünya bu çiller iser Üzülleri şaşırıp yanalar Sin bitirmiş perçapçır diye Şarlatalar bizine yanadan Sune dünya çiller iser Üzgülerim şaşırıp yanalar Sin bitirmiş perçapçır diye Şarlatalar bizine yanadan Şarlatalar bizine yanadan Созвездие Йолдызлык фестивален мен бірінші тапқыр 2001 елда ишеттім. Бик нык катнашасы килде. Һәм инде 2002 елда беренче тапкыр сәхнәгә бастым. Беренче җырым иде ул яшьлек турында. Мин яңа дөньяга бастым. Мәдәният дөньясына, вокал, хореография, яңа дуслар, яңа катнашучылар. Бүтән Татарстанны биләп алган бу фестиваль минем тормышымда бик зур роль уйный. Инде 17 ел мин бу фестиваль белән бергә. Мин бик бәхетлемен. Чыннан бик бәхетле. Бу фестиваль миңа бик күп көч бирде, белем бирде, укытучылар бирде. Big зур рәхмәт сиңа фестиваль. Мин сине бик нык яратам. Dopóki ja pianto poi si schiaccia la voce e ricominci un canto te voglio besar ma tanto besar è una catena ormai che scioglie il sangue del tuo Vide le luci in mezzo al mare, penso alle notti là in America, ma era
Prendono il sole a lampare e le bianche scia d'un'elica. Senti il dolore nella musica, salzio del piano forte, ma quando uscì la luce è sempre un dolce anche la morte. Poi che gli occhi le ragazze, poi gli occhi verdi corre il mare, poi all'improvviso scende l'aria, è sempre un dolce anche la morte. Voglio bene stare, ma tanto bene stare. È una catena ormai che scioglie il sangue tanto bene stare. Айдар Сулейманов, город Заинск. Te voglio bene stare, ma tanto bene stare. È una catena ormai che scioglie il sangue tanto bene stare. Қазір енді 2018 ел, мен егіт, мен Аллаға шүкір артист. Мәскеуде бітірдім, ГИТИСны, консерватория бітірдім Қозанда, музыка күллиетін бітірдім. Бысы Борсада Созвездие Йылдызлык фестивалі білән бірге ішленген іш. Нәрсе деп айтайын? Аллаға шүкір ішім бар. Татарстан безне яшьләрне ярата. Татарстанда мәдәният бик иң олы дәрәҗәдә бөтен Россиягә да карасак. Әлбәттә, бу фестивальнең эше. В номинации «Вокал» фестиваля «Созвездие Йылдызлык 2009» вручается замечательному певцу из города Заинск Айдару Сулейманову. Аплодируем громче, дорогие друзья. Обладатель гран-при фестиваля «Созвездие Йылдызлык 2009». Ему вручается кубок, медаль, букет. Его именем названа с сегодняшнего дня звезда в созвездии Большой Медведицы. Тюбетейка от Фонда поддержки развития культуры при президенте Республики Татарстан. Ну и, конечно же, звание гран-при Айдар Сулейманов. Мен бик зур рәхмәтлемен үз укытучыларыма. Беренчедән ул Әлфия апа Валиуллина, Зәй шәһәрендә хәзер дә ул педагог, Мирас ансамблен җитәкли. Консерваториядә укыткан Гульнар Мурзиева, минем яраткан педагогым. ГИТИСта укыткан Михаил Борисович Борисов. Бу әлбәттә Дмитрий Александрович Туманов, безнең иң югары, иң шәп безнең яраткан укытучыбыз, ул Дмитрий Туманов. Барсына да рәхмәтлемен. Алар булмаса, минем тормышымда мин булмас идем. Хәзер мин инде Татарстанның атказанган артисты. Перспективаларга килгәндә, әлбәттә Татарстаннан читкә барып булмый. Барыбер безнең тамырлар монда, барыбер без монда эшлибез, театрларда, концертларда без монда. Ләкин әлбәттә Мәскәүләргә барып, икенче чит илләргә, Италияларга барып, стажировкаларга йөрибез, укыйбыз һәм андагы бөтен белемне Татарстанга алып кайтабыз.
Libiamo, libiamo nei lieti calici che la bellezza infiora e là fuggevo l'ora s'inebria voluta. Libiamo le dolci premiti che suscita l'amore, poiché quelle occhi al cuore onnipotente va. Libiamo, amore fregarci più che di baci avrà. Талантлы йолдызчыкларыбызның якты мизгелләрен искә алып, вакыт үткәнен сизми дә калдык. Тормышыгызда шундый якты һәм күңелле мизгелләрнең күбрәк булуын телисез икән, киләсе тапшыруыбызны көтеп калыгыз. Очрашканга кадәр.